Шираттагы сәламебез Ульяновск өлкәсенең Майна районы Игнатовка авылына. Мөхтәрәм милләттәшебез Хамзина Мәүлүдә Якубовнага юллана. Бүген ул үзенең онтылмаслык 55 яшьлек матур юбилеен каршылый. Шул форсаттан Ульяновск шәһәреннән иң өлкән апасы Нурия Якубовна Каримова, җизнәсе Хасян Абубакирович, балалары Мәрьям, Зөлфирә, 4 оныгыбыз һәм барча туганнары да аны ихлас күңелдән котлыйлар. Безнең якыныбыз 1964 елның 25 июлендә Зур Чиркли авылында дөньяга аваз сала. Мәүлүдәбез ишле гаиләнең 9 бала арасыннан 6нчы бала булып туа. Әниебез бик иртә, бары тик 34 яшендә бу дөньяны ташлап китте. Әти бер ялгызы 7 баланы кулында тотып калды. Озакламый яңадан әтиебез өйләнде һәм дөньяга тагын 2 сеңелебез аваз салды. Шуннан 12 елдан соң әтиебез дә бу дөнья белән хушлашты. Икенче әниебез безне үз балалары шикелле бик яратып үстерде. Гомердә дә җил давыл, кеше сүзе һәм кулы тидермәде. Без аның белән 50 ел яшәдек. Ләкин 2 ел элек кызганычка каршы ул да үлеп китте. Без мәрхүмебезне бик җылы сүзләр белән искә алабыз. Ятасы урыны Гөлбакча, керәшәк җире җәннәт булсын иде аның. 1985 елда Мәүлүдәбез Али Мунирович Хамзин белән гаилә корып җибәрәләр һәм татулыкта 3 улларын тәрбияләп үстерәләр. Алар 2шәр еллык хәрби хезмәтләрен илебез алдында намуслы үтәп кайта алдылар. Бүгенге көндә Ульяновск шәһәрендә эшлиләр. Мәүлүдәбез үзе 37 ел ашыгыш ярдәм станциясендә фельдшер булып хезмәт итте. Кешеләр өчен янып яшәгән шәхесне эшендә бар хезмәттәшләре дә нык хөрмәтлиләр. Али да гомере буе машина йөртүче булып эшләде. Икесе дә алар бик тырыш кешеләр. Мәүлүдә кайнана-кайнатасын да үз әти-әнисе шикелле карады. Лаеклы килеш соңгы юлларына да узатты. Ул алар өчен үзе дә килен түгел, кызлары иде төсле. Яраткан сеңелебез һәм апабыз. Рөхсәт ит сине матур юбилеең белән котларга, бары тик исәнлек, саулык телисе килә. Гомерләрең озын һәм бәхетле булсын, ә бәхетләрең синең гомерле булсын, кадерлебез. Мәүлүдәбез алтын кеше, аңа бездән бер теләк, гомер буе сау яшәсен, шул Тәңредән зур бүләк. Бар балалары урнашкан, әкренләп гомер үтә, сизмисең дә Мәүлүдәбез шушылай картлык җитә. Тик ашыкма картаерга, алда күп юллар көтә, кайгыларсыз булмый тормыш, алар үтә дә китә. Синдә тау кадәр сабырлык, исәпсез мәрхәмәтлек, язсын сиңа татырга ул бары гади рәхәтлек. Кадерле Мәүлүдә Якубовна, бар туган кардәшләрегез исеменнән тапшыруда матур җыр яңгырый. Бәхетле булыгыз, юбилеегыз котлы булсын. Ел буя минем дә моңла, бер сер
дағы